Эфирда Татарстан толқынында программасы. В эфире программа «На волне Татарстана». Хәерле көн, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләребез өчен әзерләнгән тапшыруыбызны башлыйбыз. Микрофон алдында Нәсим Акмал, исәнмесез? Бүген игътибарыгызга кызыклы очрашулар кунакханәсе сәхифәсенең чираттагы чыгарылышын тәкъдим итәбез. Кунакханәбезнең түр башында исә безнең һөнәрдәшебез бөтен гомерен Татарстан радиосы белән бәйләгән күренекле журналист, шагыйрь Митхәт Миншин. Тапшыруыбызны сезнең өчен хактан да кызыклы итә алырдай шәхсебез. Аның белән әңгәмәбезне Идел йортта яз дип исемләдек. Ул үзе шулай тәкъдим итте. Митхәт абый, исәнмесез? Исәнмесез. Сезне инде күптәннән күргәнебез юк иде, менә кыш буе бүлмәгезгә бикләнеп иҗат иткәнсез. Һәм инде менә яз җиткәч, иҗат җимешләрегез белән таныштырырга безнең янга килгәнсез, бик зур рәхмәт сезгә. Һәм безнең сүзебез булачак бүген әлбәттә яз турында. Дөньяга яшел ташкын җәелгән мәле һәм инде әлбәттә елгаларның ачылган чагы, елгаларның, чишмәләрнең, күлләрнең ачылган чагы, елга буйлары, инеш буйлары, Идел буйлары күз алдына килеп баса. Идел инде ул безнең халыкның күңелендә ирек, азатлык хисләре уята торган бер сүз. Һәм сезнең иҗатыгызда да Идел образы кирән үтеп кергән. Менә шул турыда сөйләшеп башлыйк әле. Идел монда Татарстанда яшәүчеләр өчен генә түгел, ул хәтта Сибирдә яшәүче кан кардәшләр өчен дә, хәтта Ирак, Америкада яшәүче кан кардәшләр өчен дә, Австралиядә яшәүче кан кардәшләр өчен дә бик якын. Бүген аларның да күңелләре менә ашкынадыр. Иделне бер күрсәң иде, ярларыннан йөрсәң иде, бузлар киткәнен күрсәң иде дип алар да ашкынадыр. Мин мәсәлән Чыңгыз Айтматовның әйткәннәрен үз кулакларым белән ишеттем. Аның әнисенең тамырлары безнең яктан бит инде, безнең җирдән. Шуңа күрә ул әниди гомер буе ди шушы якларга кайтырга, шушы җирләрне күрергә җирсеп яшәде ди. Һәм шунысы бар, Чыңгыз Айтматов үзенең бер әсәрендә Иделбай образын бик матур иттереп сурәтли. Иделбай образын ул бит инде әсәргә дә кертерлек булгач, димәк, ул үзе дә янып йөргән, Иделне күрергә ашкынып йөргән. Һәм гомеренең соңгы минутларында да ул безнең җирдә, шушы Идел буйларында булып китте бит, күреп китте. Җаны сизгәндер, җаны тәкъдир аны монда кайтарган. Тәкъдире ул инде җир белән, тормыш белән саубуллашуны да Татарстан җирендә шушы хәлне башкарырга теләгәндер. Бик гыйбрәтле нәрсә бу. Менә Америкадан килгән кешеләрне дә минем ишеткәнем бар. Алар да шушы Иделне күрергә, безнең туган якларыбызны бер күрергә әллә ни бирерлек булып яшиләр. Шуңа күрә Идел ул табигатьнең бик зур бүлеге генә түгел, ул безнең халыкның язмышы. Менә син әйтеп кара. Идел суы ака торыр дип язганнар. Бу монысы бик борынгы заманнарда инде. Идел суы ака торыр. Монда безнең телнең ничек булганын чалымларга, билгеләргә күрәсең, ул безнең бүгенге сөйләшүдән бик еракта булмаган икән, аңлашыла бит. Ләкин анда авазлар авыр әйтелә, шулай бит. Идел суы ака торыр. Халык аны үзгәрткән, камилләштергән Идел суы ака торыр дип без. Бу җырлап тора битендәй. Менә монда бик күп нәрсәне аңларга була. Монда халыкның тарихы да бар, тел тарихы да бар, һәм телнең үсеш үзенчәлекләре дә бар. Аннары ул аның авыз иҗатына да кергән. Идел бит ул, Идел бит ул, Идел бит ул, киң бит ул. Караңгы төн, туманлы төн, без аерылган төн бит ул дип җырлаган бит. Анда да Идел белән бергә кушылган. Халыкның Иделгә булган фикрен менә бу мәкалдә бик ачык сала. Иргә таянма, Иделгә таян дигәннәр. Күрәсеңме? Әле ир ул бөтен өметләрен акламаска мөмкин. Идел синең бөтен өметләреңне аклый, сине яшәтә. Туган ил. Аннары бит Идел ана дип тә йөрибез без. Идел ана, Идел йорт, Идел ул безнең тарихыбыз да, безнең язмышыбыз да. Менә борынгы заманнардан кемнәрне генә искә төшерсәк тә, ул инде Идел белән бәйләнгән. Идел суы юган нурлы йөзен, Идел җиле чәчен тараган, Сөембикә Казан гүзәленең
Дөньяларга даны таралган Сөембикә рухы манарада. Моңнар ингән изге ташына, Идел йортны саклап тора һаман, ни килсә дә газиз башына. Үземне Иделдән башка күз алдына китерә алмыйм. Идел, Идел, басып ярларыңа, сөйлим әле, сөйлим сиремне. Син булмасаң туган якларымда, булай җырлап йөрер идемме? Монда инде менә Идел дигән җыр үзеннән үзе сырала инде. Ул Луиз Батыр Болгарый музыкасы, аны Хәмдүнә Тимергалиева башкара. Тыңлыйк, Идел, Идел. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, Татарстан дулкынында тапшыруы дәвам итә һәм аның кызыклы очрашулар кунакханәсе сәхифәсендә без бүген шагыйрь Мидхәт Миншин белән очрашабыз. Мидхәт абый Идел йортта яз дигән бер сөйләшү алып бара башлаган идек сезнең белән. Идел, әлбәттә инде ул татар халкы өчен, безнең халык өчен бигрәк тә яшәү символлары. Һәм менә сезнең бик кызыклы шушыңа килеп тора торган яшиселәр бар әле дигән бер җырыгыз бар. Аның хикмәте булай, ул бит инде Казансу елгасы белән бәйләнгән. Казансу бит инде Иделгә килеп ташкан һәм менә Идел белән Казансуның кочагында үскәнсең син, газиз Казаным дип тә язган идем. Ул бит менә шундый урын, Казансу белән Идел кушылган җир. Тарихи урын, ул инде дөньяга билгеле урын дигән сүз. Һәм менә бик кызганыч,
бик узак вакытлар буена шушы Казансу елгасын Казанка дип йөрдек. Татар рухына якын булмавы бит инде күренеп тора, сизилеп тора дигән шикел. Казанка дигән бер шигырь дә тумаган. Казанка дигән бер җырда тумаган. Казанны тудырган елганың тасвирламасы булмасын. Ул хәзер миңа Зөһрә Шәрифуллина шалтыратты. Митхат абый ди, миңа конкурста катнашырга кирәк ди. Иртә беләнгә бер җыр язарга кирәк халык көенә. Мен әйтәм, Зөһрә, белмим инде, мен әйтәм. Митхат абый ди, беләсен итәсе юк, булдырасың, иртә белән мин радиога барырмын. Ул инде машинкада басылган булырга тиешти. Менә шулай. Һәм килде бит менә бөтенләй көтмәгәндә, бөтенләй уйламаганда Казансуда казлар йөзә, тизелгән бәпкәләре. Миңа чыгарган җырыңны күңелдә йөртәм әле. Габделбарый каралы, алда гомер бар әле. Сөймәгәннәр үкенсеннәр, sevичләр бар әле дип китте бит җыр туды. Менә бunda Казансу дигән сүзгә мин аерым басым ясыйм. Ни өчен? Бу җырны Зөһрә башкарды, буны радиодан бирделәр. Һәм икенче көнне Казанка дигән сүз онытылды, китте Казансу елгасы. Менә җыр нинди хикмәткә ия. Зөһрәнең матур тавышы да, аның матур итеп башкаруы да моңа бик зур тәреш ясагандыр. Менә шулай җыр кирип китте. Әле мин үзебезнең Казан шәһәре башлыкларына хатта җибәргән идем. Әйтик, мәсәлән, Бауман урамын Казансу урамы дип үзгәртү туры. Нәкъ шул елгага барып чыга. Ул бит инде Казанның үзәгендә шул елгага барып чыга. Бу минем үз башымнан гына туган фикер түгел. Әйтик, Мәскәүне алып карасын. Мәскәү елгасы ул аның бөтен тормышына кергән Мәскәүнең. Инде Санкт-Петербургтан Нивага бәйләнгән проспектта бар, хәтта комбайнны да алар Нива исеме белән чыгаралар инде. Бездә Казансу уйнамый. Хәтта ул безнең шәһәргә исем биргән. Бу хатаны төзәтергә кирәк, бу кимчелекне төзәтергә кирәк. Казанның үзәгендәге урам Казансу урамы булып китсә, нинди матур яңгырар иде. Менә мен ул урамнан барам, үткәлим, һәм минем йөрәгем яна, анда бер татар исеме таба алмыйсың. Анда хәтта урыс исеме табу да авыр. Нинди генә исемнәр юк, Казансу юк. Мин инде булай уйлаган идем үземчә, менә бу Казансу елгасы ике телдә дә матур яңгырый бит. Урысчада, татарчада. Казансу урамы. Улица Казансу. Бик матур яңгырый. Мен шуңа күрә яшисләр бар әле дигән менә бу җыр булудан бигрәк менә аның әле сиясәт җагы да бар икән дип уйлап куям. Шуннан да әле бу безнең милләтебезне саклау, телебезне үстерү, ул бит урамга чын мәгънәсендә татар исеме бирү, татарча исем бирү, телне үстерү сәясәте ул, әллә нәрсә түгел. Михат абый, инде хәзер мөгаен безнең тыңлаучыларыбызның бу җырны ишетеп карыйсылар килә торгандыр, тыңлый әле. Мин үзем дә аны бик яратып тыңлыйм. Димәк, яшисләр бар әле дигән җырыбыз Митхат Миншин шигъри, халык көе, һәм аны Зөһрә Шәрифуллина башкара. Казансуда казлар йөзә, тезелгән бәпкәләре, миңа чыгарган җырыңны йөрәктә йөртәм әле. Aşıgargan jırımны yürekte yürütemeli. Gabdili barı korrali, alda ömür barali. Gabdili barı korrali, alda ömür barali. Siymegenler ukunsinler, sevişiler barali. Siymegenler ukunsinler, sevişiler barali. Kazansu'nun dutları bir uynida bir tına. Bu dünyada kim yanmağan mehabbet utlarında. Bu dünyada kim yanmağan mehabbet utlarında. Alda ömür barali, gafil barri barali, alda ömür barali. Siymegenler ukunsinler, sevişiler barali. Siymegenler ukunsinler, sevişiler barali. Kazansu'nun üstlerine qarıyla uyga kolam. Yaratığın şınnan bulsa tanırsın elle qaydan. Yaratığın şınnan bulsa tanırsın elle qaydan.
Gapdil bari korrali Allah'ım bir barali Gapdil bari korrali Allah'ım bir barali Sürmegenler ülkünsinler Sevişiler barali Sürmegenler ülkünsinler Sevişiler barali Эфирда Татарстан дулкынында тапшыруы без әлегенә Зөһрә Шәрифуллина башкаруында Яшисиләр бар әле дигән җыр тыңлап үттек. Бу җырның шигырен халык көенә Мидхәт Миншин иҗат иткән. Һәм инде Мидхәт Миншин тапшыруыбызның кызыклы очрашулар кунакханәсендә кунак. Безнең бит сүзебез Идел йортта яз дип атала. Идел турында. Иделгә юл Чишмәләрдән башлана. Менә без хәзер инде Чишмәләргә күчәбез, шулай бит. Үзебезнең авылда чыккан барлык чишмәләрнең дә мин Иделгә барып ничек тоташканына кадәр беләм. Артларыннан бардыгызмы? Аны Йомышка кызып. Мен күреп торам, чөнки ул юллардан күп йөрдек. Аның хикмәте дә бар бит. Бик кызык нәрсә ул. Казаннан КамАЗ юлыннан бер 60 чакрымнар барга, шанда Иксуар дигән авыл бар. Ике су арасыдыр инде. Ике су арасы. КамАЗ юлының бер ягында шул Иксуар авылы, уң ягында безнең авыл кырлары. Безнең авыл кырларында чыккан чишмәләр бер якка агып китә, Иксуар ягында аккан чишмәләр, чыккан чишмәләр икенче якка агып китә. Су бүләр шушыннан. Кызык бит, Безнең кырда чыкканнар инде алар Камы елгасы аша Иделгә барып таша, инде Иксуар ягында чыккан чишмәләр Миша елгасы аша Камыга барып таша да Иделгә барып җитә инде. Кызык бит, монда фәлсәфә дә бар монда. Һәм безнең авылда чыккан чишмәләрнең тамчысына кадәр Иделгә барып җитә. Анда инде Изгеләр чишмәсе дә бар. Чишмәләр бик матур да, менә шуңа күрә мин үзебезнең шул авыл чишмәсенә карап дигән шикелле инде бер матур чишмә бар. Мәчет янында безнең Изге чишмә дигән җыр язган идем. Менә аңа Әнвәр Шәрәфи музыка язды. Георгий Бушфаны бик матур иттереп башкара. Менә шушы җырны тыңлап карыйк әле. Солтан чишмәсе тулы, гел тулы, җанга бер дава шушы су юлы. Kalmaz yüreğim
Татарстан дулкынында тапшыруы дәвам итә. Кызыклы очрашулар кунакханәсендә Мидхәт Миншин. Мидхәт агый, безнең инде сөйләшүебезнең төп темасын тапшыруыбызның башыннан ук тыңлап баручылар белә. Бу инде Идел йортта яз дип атала. Яз инде елгалар, күлләр, урман суларда иң беренче чиратта тулы гәүдәләнә. Шулай шуңа күрә без инде Иделгә багышланган җырларны тыңлыйбыз, чишмәләргә багышланган җырларны тыңлыйбыз. Менә Юанычым дигән җырда инде шул ук чишмәләргә бәйләнгән. Юанычым, чишмәләрне без ни өчен яратабыз? Ни өчен аларны хөрмәтлибез? Ни өчен алар безнең каныбызга сеңгән? Чишмәләрнең суын ичеп кенә калмыйбыз. Үзебезнең серләребезне дә ачабыз бит. Гашыйк булганнар да шушы чишмә юлларында бит гашыйк була. Һәм үзләренең кызларын да көтәләр. Менә шушы чишмә юлларыннан кайтканнарын көтәләр, шунда очрашалар. Менә Зилә Саңгатуллина инде безнең хөрмәтле җырчыбыз. Ул менә Юанычым дигән җырны башкара. Юанычым, әйе менә кемнеңдер истәлеге булып кала бит менә шушы чишмә буенда алар танышканнардыр, аңлашканнардыр. Ләкин аларның бит әле юллары гел бер генә булып бетми, алар аерылышырга да мөмкин. Сагыну хисләре бит гомер буе яши. Менә шушы чишмәләргә караган сайын ул сагыну хисләре куйрып китә, үзеңдә ничектер сафланып китәсең. Менә Юанычым дигән җыр. Зиннур Гыйбадуллин музыкасы, Зилә Саңгатуллина башкара. Зиннур абый Гыйбадуллин инде ул теләсә нинди шигырьгә җыр яза торган кеше түгел иде. Ул бик моңлы аһәң сазый бит. Аны бәйләнчек дип әйтергә була. Аның белән җыр язу 5 пыт туза шаваты. Урын җәннәттә булсын. Урын җәннәттә булсын. Әйдәгез, Мидхәт абый, хәзер шушы җырны тыңлыйк. Һәм бу җыр инде аның авторы Зиннур Гыйбадуллинның да якты рухына бер дуга булып барып ишсә иде. Татарстан дулкынында тапшыруының кызыклы очрашулар кунакханәсе сәхифәсе дәвам итә. Һәм безнең кунагыбыз шагыйрь Мидхәт Миншин. Идел буйларын бераз барлап чыктык сезнең белән сөйләшкән арада. Идел йортка үзенең көмеш суларын, көмеш моңларын агызып алып килә торган чишмәләр, саф чишмәләр турында сөйләштек. Чишмәләрнең безнең халыкка никадәр юаныч бергәнлеге турында сөйләштек. Күңел юанышы.
Һәм ул чишмәләр кешене алга да чакырып тора. Ниндидер сафландыруга. Әгәр дә син мәсәлән чишмәгә аз гына карап торсаң да, әллә ниләр уйлап бетерәсең. Җаның рәхәтләнеп китә, җаның сафлана, тәнең дә сафлана кебек. Менә әйтик, армиядан кайта бит инде җегетләр, җалга кайталар. Алар да бит кызларны әллә кайдан эзләмиләр. Чишмә юлына чыксалар, анда кызлар булмыйча калмый. Матур чиләкләрен асып, кызлар кайтып килә, әйтик. Һәм шунда бит инде сүз башларга да бик җиңел. Менә моңлы гармон дигән җырда шушы күренешне күз алдына китерә. Без инде бүген сүзен алып барабыз икән Идел турында, чишмәләр турында, яз турында, әлбәттә монда инде гармоннан башка сөйләшүне күз алдына китереп булмый. Үч игезәк, үч туган килә чишмә юлыннан. Ялга кайткан диңгезченең гармон төшми кулыннан. Димәк, Фердинанд Сәләхов башкаруында моңлы гармон. Ул Шамил Тимербулатов музыкасы. İgizek iş tuğan kile şişme yolundan Uramlarda bir yiğitin garmon düşmey bulundan Garmon tile kümüştür, kimler kim geliştir Eyde garmon yüreklerine, yürek bilen kuruştur Eyde garmon yüreklerine, yürek bilen kuruştur Boyunda kızlar varın yürek bilen sizedir Moңlı garmonu şigizeknin üzeklerini izledir Garmon tili kümüştür, kimler kim geliştir Eyle garmonu yüreklerine, yürek bilen kuruştur Eyle garmonu yüreklerine, yürek bilen kuruştur İgizek iş tuğan kile şişme yolundan Qaysı kız bəxtli bulur garmoncunun tuyunda Garmon tili kümüştür, kimler kim geliştir Eyde garmon yüreklerini, yürek bilen kuruştur Eyde garmon yüreklerini, yürek bilen kuruştur Garmon tili kümüştürle kimler kim geliştir Eyle garmon yüreklerine yürek bilen kuruştur Eyle garmon yüreklerine yürek bilen kuruştur Garmon tili kümüştürle kimler kim geliştir Eyle garmon yüreklerine yürek bilen kuruştur Eyle garmon yüreklerine, yürek bilen kuruştur Eyle garmon yüreklerine, yürek bilen kuruştur Yürek bilen kuruştur Татарстан дулкынында тапшыруы дәвам итә һәм без шагыйрь Мидхәт Миншин белән сөйләшүебезне дә дәвам иттерәбез. Мидхәт абый, инде без чишмәләр буйлап акрын гына Иделгә таба якынлашабыз һәм инде безнең юлыбызда Иделнең кушылдыклары зуррак елгалар, Мишәләр, Минзәләләр, Нократлар һәм башкалар очрап тора. Ходай рәхмәте беләндер инде. Аларында да җырлар язылган. Мәсәлән, Нократ дигән сүз әле ул күптән түгел телгә керде. Ул Вятка елгасы дип җырдылар инде. Минем аңа бик нык ичим пошадыр иде, дөресен әйтергә кирәк. Бик тә ичим пошадыр инде. Монда инде Мидхәт абый иң беренче батырлыкны бирергә кирәктер Васим Әхмәтшин белән Осия Әхмәтшинга. Булар инде Шаллыда яшәп иҗат итүче композитор һәм җырчылар бит. Алар иң әүвәлдә менә Мамалышта Нократ дигән ансамбль оештырып җибәргәннәр иде. Хәтерлисезме? Алар иң беренче бу сүзне эзләп тапканнар. Ул Нократ ул көмеш су дигән сүз икән. Көмеш су. Үзе җырлап тора бит. Нократ көмеш су. Мамадышта эшләгән кешеләр дә инде Мидхәт абый җыр язал дигән сүзләр ишеттерделәр инде Мамадыш турында. Мамадыш турында гына җыр яза алмыйм бит. Монда Нократ елгасы бит инде беренче планга чыга. Нократ елгасы. Нократ сүзен кайтарасында килә. Шулай итеп менә Мәскәүдә Шәмсетдинова белән икәүләп менә шундый җыр тудырдык. Көмеш су. Ягъни илекчә безнең бабайларча дип әйтсәк, Нократ була. Нократ була. Бу җырның безнең эфирда дөресен әйткән чагында күптәннән яңгыраганы юк. Тыңлаучыларыбызга шушы җырны исләренә төшереп бер бүләк дигән. Хәтта бер сүзне телебезгә кайтара алу да ул уңыш булдыр икән, бик зур уңыш ул. Димәк, җырны тыңлыйбыз. Көмеш су.
Татарстан дулкынында тапшыруның кызыклы очрашулар кунакханәсендә Митхат Миншин белән очрашуыбызны дәвам иттерәбез. Митхат абый, инде менә без әкренләп кенә язгы Иделгә якынлашып киләбез. Үзебезнең шушы сәяхәтебездә дип әйтик инде. Сезнең яктысы туган якның дигән җырыгызга килеп җиттек менә. Ул да инде Мишә белән бәйләнгән. Ул Теләче районына багышланган җыр. Теләче бит ул Мишә буенда һәм шушы Теләче районында татар халкының безнең республиканың атаклы җырчысы Венера Ганиева туган бит инде. Бер Венера Ганиеваны районның уңыш бәйрәменә чакыралар. Димәк, ул бүләк алып кайтырга тиеш була бит инде. Бүләксез ничә кайтасы? Венераның бүләк алып кайтасы килә, шулай бит. Венераның бүләк алып кайтасы килә һәм бүләкнең дә нинди яңа җырны һәм җырның да нинди Теләче турындагысын. Ул да шалтырата миңа. Митхат абый иртәгә бит Теләчегә китәм ди. Инде көйе бар ди. Азат Хусейнов көйен язып куйган. Менә шушы көйгә шигырь язарга кирәк ди. Мин әйтәм, Венера инде сезнең кебек җырчы миңа мөрәҗәгать иткән икән. Мин әйтәм, үлсәм үләм. Бәрбер шушы җырны тудырып үләм диде. Шулай бит менә Венера синнән җыр язуың сорасында ничек язмыйсың инде аңа? Ул җыр туды иртә белән. Төшәм Мишә буйларына, иләм суларына, Теләчедә аяк бастым. Ömürlük yollarıma deyip менә шулай иттереп китте. Шуннан шушы җыр белән уңыш бәйрәменә китте Венера һәм әлбәттә инде безнең газеталарда чыккан рәсемнәренә карап мин аңладым. Җырны да кабул иткәннәр, Венерага рәхмәт әйткәннәр. Мистер Таби, әгәр дә бу җырны тыңламыйча, аның турында сөйләшеп кенә утырсак, бу сезнең тарафтан мактану килеп чыгар иде. Җырның үзен күрсәтеп, шуның белән мактанырга кирәк иде, шулай эшлик әле. Мактану кирәк түгел, тыңлыйк, хозурланыйк. Димәк, җырны тыңлыйбыз, яктысы туган якның дип атала. Менә шунда бер ике юлга игътибарны юнәлтәсем килә. Туган ягым минсез яшәр, ансыз мин яши алмам. Димәк, Азат Хусейнов музыкасы һәм аны Венера Ганиева башкара. Тыңлыйк. Düşen Mişə boylarına, yeləm sularına, təpi bastım Telәчедә, ömrüm yollarıma, xəyallarım uzub gidər, sölgülər topan atını, baya barsan da şatıra.
Эфирда Татарстан дулкынында тапшыруы. Без шагыйрь Митхат Миншин белән Идел йортта яз дигән темага сөйләшүебезне дәвам иттерәбез. Безнең халыкта инде ул Идел башта ук әйткәнебезчә аерым бер урын алып тора торган елга гына түгел ул безнең өчен. Бөтен барлыгыбыз Идел белән бәйләнгән. Шуңа күрә дә инде менә бик күп елгаларга, шундый зур елгаларга безнең халык Идел дип кушкан, менә Ак Идел име, Кара Идел. Элек бит әле безнең Шулман, Кама елгасында Идел дип йөрткәннәр борынгырак вакытларда. Иделләр тармак булып югарыдан ук үрләп төшәләр име. Ул тармакларында аның безнең кардәш халыклар, тугандаш халыклар яши. Башкортлар, чуашлар һәм башкалар име. Кызык бит. Бер агачның тамырлары шикелле. Шуңа күрә менә халыклар дуслыгын чагылдырып та бер җыр язасы киләдер. Менә күңелдә бар иде, мен ничек шуны бирергә дигән мәгънәдә омтылыш бар иде инде. Бу омтылышны миңа тормышка ашыру өчен Ак Идел елгасы булышты дип әйтәм инде. Ак Идел бит Иделгә куя. Һәм Ак Идел буенда да безнең татар һәм башкорт халыклары яши, һәм алар бик матур яшиләр. Менә монда Ак Иделнең ак дулкыны дигән шундый сүзе килде башта. Ак Иделнең ак дулкыны. Шуннан кирип китте, мен моны композитор Луиза Хайретдинова укып күрсәттем. Митхат абый язабыз дип, ул инде аның музыкасында язды. Шуннан соң бик узак вакытлар бу безнең Татарстанда яңгырамады. Төрле хәлләр була бит инде, беләсең. Менә мин үзем радиода эшләүнең дә кайбер уңайсызлыклар килеп чыкты. Мин үзем өчен бәргәләнеп сугышып йөри алмый, монда эшләп йөргәч. Бу җырны Башкортстанда күтәреп алдылар, Башкортстанда башкарганнар бу җырны. Һәм ул безгә дә ишетелде. Шуннан соң инде безнекеләр дә ситкә тибәрә алмады дип әйтергә кирәк. Ак Иделнең ак дулкыны күңелләрдә тирбәлә, туганлыкның тамырлары тирәндә бит тирәндә. Монда инде бөтенесе әйтелгән. Җырны тыңлыйк. Моны инде Башкортстан җырчысы башкара. Җырны тыңлыйбыз. Ак Иделнең ак дулкыны, әйткәнебезчә, Луиза Хайретдинова музыкасы, һәм аны Башкортстанда популяр җырчы Зөлфирә Фәрхи башкара.
Эфирда Татарстан дулкынында тапшыруы Митхәт Миншин белән Идел йортта яз дигән әңгәмәбезне дәвам иттерәбез. Митхәт абый, яз икән, ул инде Чәчәксез була алмый. Аны бит вакытында Зөлфәт язган бит. Яз гөлләре шаулый кар астында, сырындылар буйлап ыргый буран. Әле буран уйный. Урамда кырларда карлар, инде күңелдә чәчәкләр, чөнки кар астында чәчәкләр бар сыман тоела. Чәчәкле яз фасылына керәбез. Алар кар эрегәнне көтүп кенә торалар, бәреп чыгарга. Бит әгәр дә без яз турында сөйләшеп, булыннарны күз алдына китермәсәк, беренче тапкыр кар эрегән җирләрне күз алдына китермәсәк, анда бәреп чыккан ширемне күз алдына китермәсәк, чәчәкләрне күз алдына китермәсәк, радио тыңлаучылар безгә үпкәләр иде. Мавыгып киттеләр дип әйтерләр иде. Чөнки чәчәкләрне күрә алу, беренче чыккан ширемне күрә алу, ансы да бик зур бәхет бит аны. Ансы да бик зур бәхет. Менә минем Тақиялар дигән җырда бар бит әле. Чәчәкләрнең матурларын сайлап, Тақиялар үрдек булында. Менә ул җырда тыңларга мөмкин бүген. Демәк, Идел буенда Тақия үреп утыручы кызларны, алар янында йөргән сөлектә егетләрне күз алдына китереп тыңлыйбыз бу җырны. Митхәт абый, инде әлбәттә бу җырыбыз безнең хушлашу җырда булачак. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, бүген безнең кызыклы очрашулар кунакханәсендә Митхәт Миншин булды. Митхәт абый, сезгә бик зур рәхмәт. Тақиялар дигән җыр Ганус Сайфулли музыкасы. Аны Лидия Әхмәтова башкара. Аларга да бик зур рәхмәт. Шуннан да менә бик күптәннән бирле яши инде бу җыр. Менә язлар кабатланган сайын гына түгел, хәтта кышкы бураннарда да яши әле бу җыр. Гел шулай сезнең белән очрашырга, очрашып торырга язсын һәм хушлашуыбызны әйткәнебезчә җыр белән тәмамлыйбыз. Бик зур рәхмәт. Идел, Чишмәләр турында сөйләшү, ул халкыбыз турында, үзебезнең кан кардәшләребез турында сөйләшү. Аларның язмышы турында сөйләшү. Әгәр дә без Иделнең кадерен белмәсәк, Чишмәләрнең кадерен белмәсәк, Инешләрнең кадерен белмәсәк, булыннардагы чәчәкләрнең кадерен белмәсәк, безнең үзебезнең дә киләчәгебез юк. Без менә шуларның кадерен белерлек дәрәҗәдә булыйк, аңларлык дәрәҗәдә аларны саф килеш сакларга тырышыйк. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, Татарстан дулкынында тапшыруының кызыклы очрашулар кунакханәсендә бүген күренекле журналист, шагыйрь, җырлар авторы Митхәт Миншин булды. Чәчәкләрнең матурлыгын сайлап, Тақиялар үрдек булында. Шул чәчәкләр исе килә сыман, иңнәргә салган кулыңнан. Ераклардан үзләренә дәшә, Тақиялар үргән булыннар. Ике бергә йөргән урыннарда яшьлек эзләренең нуры бар. Ике бергә йөргән урыннарда яшьлек эзләренең нуры бар. Dünyada şadlık gına tügür, kaygılarda uza yolundan. Ni görsem de iki birge yürgen, Taqiyalar çıkmay uyumdan. Yüreklerden özlerine neşe, Taqiyalar yürgen bulunlar. İki birge yürgen urunlarda яшьлек эзләренең нуры бар. Тақиялар, ике бергә йөргән урыннарда яшьлек эзләренең нуры бар. Тапшыруыбызны тәмамлар вакытта килеп җитте, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Сездән хатлар, тәкъдимнәр көтеп калабыз. Адресыбыз 420095, Казан, Шамил Усманов урамы, 9-нчы йорт, Татарстан радиосына. Бүгенге тапшыруны Нәсим Акмал әзерләде һәм алып барды. Режиссеры Рамил Хидиятулла. Сау булыгыз.